Батыр яуда беленер. Украинада бара торган махсус хәрби операциядә мобилизация буенча катнашучы Илнар Алтынбаев белән очраштык. Ул бу көннәрдә чираттагы ялга кайтты. Күкрәгендә медале дә бар. Алдагы сюжетыбыз Тимошок авылының батыр егете хакында. Ялга кайткан көрәшчеләребез белән очрашу чыннан да бик дөрес һәм мөһим традиция. Мондый чараларның әһәмиятле нәтиҗәсе шунда, егетләребез махсус хәрби операциядә барган вакыйгалардан бераз булса да читләшә, онытылып тора. Безнең бурыч аларга психологик һәм мораль яктан булса да булышу. Илнар махсус хәрби операция зонасыннан кайткан башка егетләр кебек үк, анда булган вакыйгалар турында аз сөйли. Сорауларга да шын ирләрчә төгәл һәм кыска итеп җавап бирә. Менә Аллаһка шөкер, насыйп булгач икенче тапкыр ялга кайттым. Семьям яна, балаларым яна. Инде китер вакытыбыз да җитә. Дусларым яна кире китәргә. Алла берсә җиңү белән кайтачакбыз. Берәүләрне тормыш гомергә бер генә сыный. Кеше дөнья зилзиләләренә каршы үзенең кичкенәдән үк җыелып килгән гайрәтен, ана сөте белән кирип тамырларына таралган көчен куя. Куя да өстенә ябырылып килгән бөтен авырлыкларны бер селтәнүдә юкка чыгара. Шул мизгелдә каушап калмаганнарны батыр диләр. Илнар да нәкъ шундыйлардан. Күрсәткән батырлыклары иссез югалмый. Күкрәгендә икенче дәрәҗә батырлык өчен медале балкый. Медалем менә үземнең беренче ярдәмне күрсәткән өчен икенче дәрәҗәдә медальгә лаек булдым. Җибеп куркып тормадым, үземнең мужиклыгымны күрсәттем, беренче ярдәм өчен бирелде медаль. Аллаһның биргәненә шөкер. Исән сау булыйк, дөньялар тыныч булсын, җиңү белән кайтачакбыз. Илнар туган илне, гаиләсен, туганнарын яклый алуы белән горурлана. Батыр егетне гаиләсендә кызы, улы һәм сөеклесе гүзәл сагынып көтеп тора. Илнар өйдә булган вакытның 1 минутында бушка уздырмыйбыз. Бар җиргә дә бергәләп йөрибез ди тормыш иптәше. Без Илнар белән 2000 елдан бирле бергә. Менә Аллаһка шөкер, куанычлы көннәрне дә күрергә язды. Ирем отпускага кайтты, ял итәргә. Бездә бүгенге көндә бик күңелле. Безнең 2 балабыз бар. Инде аларның куанычын күреп, алга таба да аның белән исән-сау яшәргә язсын. Алла берсә җиңү тизрәк килсен. Тиздән 17 декабрь көнне батыр егетебез кабат юлга кузгалачак. Махсус хәрби операция зонасында булган һәр ир егетнең җиңү белән исән-имин туган якларыбызга әйләнеп кайтуын теләп калабыз.